Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде юк вакытларны бар итеп, ерак араларны якын итеп, Аллаһ Раббыбыз кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, җомга вакытларыбызда сафларына гамәл һәм гыйбадәткә юнәлеп килгән барлык мөэмин мөселман кардәшләргә Әссәләмү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Раббыбыз шушы җомга сәгатьләрне хәерле, бәрәкәтле һәм инде кадерле итеп һәм инде шушы кылган догаларыбызны, укыган намазларыбызны һәм, әлбәттә, тотачак уразаларыбызны Аллаһ Раббыбыз кабул кылсын. Чыннан да менә бу тормышта без беләбез, бик мөһим айлар, Раҗәб, Шәгъбән һәм Рамадан ае. Дөреслектә дә, менә бу ай, Рамазан ае, ул инде безгә килеп җитә. Яңа гына Раҗәб ае килгән кебек, Шәгъбан ае килде. Шәгъбан аены каршы алдык, хәзер инде, иншалла, озак көтелгән кунакны, Рамазанны, әлбәттә инде, без каршы алырбыз. Билгеле булганча, бу тормышта һәрбер мөэмин мөселман кешесе ул иң беренче Аллаһ бар икәнлеген һәм бер икәнлеген ант итә. Ягъни Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдүр Расулуллаһ сүзләргә, әлбәттә инде, кагылышлы һәм мөһим булган сүзләрне шулай ук әйтеп, ул гамәл һәм гыйбадәт кыла. Икенчедән, без беләбез, ул да булса, намаз уку. Һәм ул һәрбер мөэмин мөселман кешесенә фарыздыр. Шушы фарыз намазларын укып, әлбәттә инде, Аллаһ Тәгаләгә адәм баласы якыная. Чөнки иң беренче канун, ул иман. Әгәр дә без иман китердек икән, без дөрес юлда. Икенче адым, ул да булса намаз. Биш вакыт намаз уку, ул инде, һичшиксез, бөтен мөэмин мөселманнарга фарыздыр. Янә шулай өченче адым, ул зәкят бирү. Һәм мөэмин мөселман кешесе, әгәр дә инде тормышта яши икән, зәкят һәм шулай ук хаҗ гамәле анарга фарыз. Әмма бөтен кешегә түгел. Әгәр дә без алабыз икән, иң беренче иман, ул бөтен мөэмин мөселман кешесе иманны китерә ала. Икенчедән намаз. Аңлаган кеше әйтә, һичшиксез ул фарыз, һәм аны үтәргә кирәк, намаз укый. Өченчедән зәкят. Зәкят, җәмәгать, бөтен кешегә фарыз түгел. Әгәр дә аның нисабы бар икән, акчалата яки товар яки башка әйбер бар икән, мәсәлән, һәм ул ел дәверендә тотыла икән, шулай бит инде, кулланмыйча, шул вакытта 2,5 процент, әлбәттә инде, Өлеш чыгара мөэмин кешесе. Ягъни ул бөтен кешегә фарыз түгел. Шулай ук безнең бик әһәмиятле булган ай, Рамазан шәриф ае, ул бөтенебезгә фарыз, ураза тотырга. Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә әйтә, Эй иман китергән бәндәләр, сезгә Кадәр булган кабиләләргә, кавымнарга фарыз булган кебек, сезгә дә ул фарыздыр. Йә әйюһәлләзинә әмәнү кутибә аләйкүмүс-сиям, кәмә кутибә аләлләзинә мин кабликүм ләгалләкүм тәттәкүн. Һәм без беләбез, ураза ул бөтенебезгә фарыз, әмма кайбер кеше уразаны тота алмый. Сәбәпләре бар. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә юлларны күрсәтә. Әгәр дә, мәсәлән, кеше хроник авыру сәбәпле ураза тота алмаса, анарга фарыз бит. Фарыз. Нишли ул? Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә җиңеләйтә. Ә бу кешенең күңеле шулай бит инде, адәм баласы бит инде борчыла, чөнки ул фарыз Аллаһ каршында. Әмма Аллаһ Раббыбыз әйтә, синең шундый авыру, шундый, шундый чир, борчылма, кешене ашат. Фидия садакасын түлә. Мескеннәрне, зәгыйфьләрне ашатырга мөмкинчелек Аллаһ Раббыбыз бирә. Әгәр дә, мәсәлән, мосафир кешесе сәфәргә барса, шулай ук Аллаһ Раббыбыз җиңеләйтә. 5 көн, мәсәлән, сәфәрдә, Рамазаннан соң 5 көн ураза тотарга Аллаһ Раббыбыз казага калдырып була, ди. Әмма иң соңында без беләбез, Аллаһ Раббыбыз әйтә, Рамазанның хикмәтен Рамазанда алыгыз, ди. Ас-сауму ли ва ана аҗзи бихи, Аллаһ Раббыбыз әйтә, ураза ул минеке, ди, һәм әҗер-савапны мин үзем бирәм, ди. Шуның өчен, җәмәгать, чыннан да бик мөһим ай көтеп кала безне. Әмма без әзерме, юкмы, ул сорау. Һәрвакыт әзерлек безнең булырга тиеш. Һәм шулай ук безнең хаҗ гамәле. Хаҗ гамәле шулай ук бөтен мөэмин мөселманнарга фарыз. Әмма искәрмә бар. Әгәр дә саулык-сәламәтлеге бар икән һәм матди яктан мөмкинчелек бар икән хаҗга барырга, шул вакытта ул фарыз була. Ягъни әгәр дә без карасак, менә монда да гап-гади әйбер, без бөтенебез беләбез бу әйберне. Әмма Аллаһ Раббыбыз безгә җиңеләйтә. Һәм шушы булган вазифаны Аллаһ Тәгалә биргән вакытта да ул шундый сөенеч, менә чыннан да Рамазан ае ул бик мөбарәк ай. Шушы айда без беләбез таравих намазлары мәчетләрдә укыла. Шулай ук ифтар мәҗлесләре оештырыла. Һәм кеше авыр эштә эшләсә дә, ифтар вакытында ләззәт, тәм таба. Чөнки Рамазанның хикмәте бар. Аллаһ Раббыбыз җиңеләйтә. Хаҗда кебек ничек олы кешеләр йөгереп йөри, Рамазан аенда да Аллаһ Раббыбыз көч-куәтен бирә. Һәм шулай ук, әгәр дә мөэмин мөселман кешесе Рамазан аенда фитра садакасын, зәкят садакасын бирә икән, чыннан да әҗер-савабы күбрәк. Чөнки Рамазан ул гап-гади ай түгел. Айларның патшасы булып тора. Һәм зәкят биргән вакытта Садаканы биргән вакытта адәм баласы чын күңелдән аны Аллаһ ризалыгы өчен бирсә, Аллаһ Раббыбыз кире кайтара. Икеләтә, өчләтә, күбрәк кайтара. Ул чын йөрәгендә булырга тиеш. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә, Ва акыймус-салат ва атуз-закат. Ягъни кем дә кем намаз укый икән, мөэмин мөселманнар, аларга фарыз булган зәкятләрен түләсеннәр, ди. Һәм чынлыкта без аңлыйбыз, менә бу Аллаһның хикмәте. Ягъни зәкят ул чистарыну. Рамазан, мөбарәк булган ай, анда да адәм баласы гөнаһлардан, хата-кимчелекләрдән ерак була, чөнки ул үз-үзен нык тота, кулда тота. Сүздә, гамәлдә, караш, фикер. Рамазан аенда адәм баласы чистарына. Аллаһ Тәгалә бирә шундый мөмкинчелек. Һәм зәкят шулай ук Аллаһ ризалыгы өчен чыгарылган өлеш һәм Аллаһ Раббыбыз адәм баласын чыннан да инде югары дәрәҗәгә күтәреп, анарга бәрәкәт бирә, нигъмәт бирә, саулыгын, сәламәтлеген бирә. Чөнки мөэмин мөселман кешесе әгәр дә ул файда китерә ала икән җәмгыятькә, Һәм дөрес юнәлештә ул менә шушы зәкятен, садакасын, ярдәмен кул суза икән, чыннан да Аллаһ Тәгалә аңарга күбрәк бирә. Чөнки ул дөрес куллана. Һәм иң мөхиме, Аллаһ Раббыбыз бу бөтен гамәлләрне кабул кылсын. Без беләбез, менә Мөэминнәр сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә, Кад әфләһәл мөэминун, мөэминнәр алар котылдылар ди, җиңделәр ди. Һәм икенче аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әлләзинә һум фи салатихим хашиун. Дөреслектә дә, алар намазларын курку белән, хошуг белән укый. Ягъни намаз укыганда да без беләбез, ул Аллаһ белән элемтә. Һәм бу үлемтә ул нык булырга тиеш. Чөнки без белмибез, иртәгә без намазга баса алабызмы, юкмы? Беркем дә әйтә алмый. Һәм намаз укыганда да чын күңелдән, хошуг белән Аллаһ каршында гамәл кылабыз, намаз укыйбыз. Вәлләзинә һум ганил ләгви мугридун. Мөэмин мөселман кешесе һәрвакыт сүзендә тора. Һәм буш сүзләрдән ул һәрвакыт ерак була. Гайбәтләрдән, яла ягу, бохтаннан чыннан да мөэмин мөселман кешесе һәрвакыт ерак була. Вәлләзинә һум лиззәкяти фаилун, Һәм мөэмин мөселман кеше шулай ук зәкятен түли. Мескеннәргә, зәгыйфьләргә, фәкыйрьләргә ярдәм кулын суза. Вәлләзинә һум лифуруҗихим хафизун, Һәм инде гаурәт агъзаларны, әлбәттә инде, саклап, Дөрес һәм инде хәләл юлында гына куллана ди. Һәм шулай ук Лиәманәтиһим вә аһдиһим раун әманәтләрен үтәп, тыйган гамәлләрне тыелып яши мөэмин мөселман кешесе. Шуның өчен, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә шундый мөмкинчелек бирә, гөнаһлардан, хата-кимчелекләрдән ерак булырга. Һәм иң беренче, без әйттек, ул иман. Икенчедән, намаз. Элемтә бар. Һәм шуннан соң, әлбәттә инде, Аллаһ ризалыгы өчен кеше гамәл кыла, намаз укый, ураза тота, хаҗга бара, зәкятен түли. Бөтенесе кешегә файда китерә генә. Әгәр дә карасак, адәм баласы ләззәт тәм һәм инде көч-куәт ала менә бу изге гамәлләрдән. Аллаһ Раббыбыз күрсәтә, безнең эш дөрес юнәлештә барырга, гамәл кылырга. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм безгә күрсәткән маяклы юл белән, хәдис шәрифләре белән һәм тормышы белән безгә күрсәтә, ничек дөрес итеп тормышны алып барырга. Чыннан да без беләбез, Расулыбыз әйтә, Иза җаа Рамазан футихатил җәннә вә уликатин нар вә суфидатиш шаятыйн. Муттафакун алейһ. Дөреслектә Рамазан шәриф ае килеп җитсә, ди, белегез, рәхмәт капкалары ачык, җәһәннәм ишекләре ябык һәм шайтаннар чылбырга бәйләнгән, ди. Шуның өчен Рамазан шәриф айларыбызны каршы алып, бергә һәм инде бердәм булып, таравих намазларда катнашып, ифтар вакытларыбызда бердәм булып, Гаетләребезне каршы алырга Аллаһ Раббыбыз барчабызга насыйп итсен. Зәкятләрне, садакаларны дөрес юлда кулланып, әлбәттә инде ярдәм кулын сузып, чистарынырга, ураза тотырга һәм Аллаһ каршында, әлбәттә инде, иманлы бәндәләр белән яшәргә Аллаһ Раббыбыз һәрвакчагызга насыйп итсен. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, вәссәми'у Аллаһ.